йоклауның файдасы һәм зарары турында. Йокыны кеше үлем дигәннәр борынгылар. Шуңа күрәдер, бәлки, үлгән кешене йоклаган кеше кебек дип әйткәннәрдер. Аларның икесенең дә дөнья эшендә гамнәре юк. Әмма беренчесе үле, аның җаны юк. Икенчесе җанлы, ләкин үлек кебек. Димәк, йокы бәндәне бер халәттән икенче халәткә күчерә. Күп йоклау зыянлы булган кебек, йокысызлык та зарар китерә. Әгәр кеше 3 тәүлек дәвамында йокламаса, аның үлеп китүе мөмкин. Бар эшнең дә үз тәртибе, чамасы бар. Акыл ияләре әйткәннәр, бер тәүлектә 24 сәгать бар, шуның 3тән 2сендә кеше уяу, ягъни эш белән мәшгуль булырга тиеш. Бер өлешен йоклап уздырырга, агъзаларга ял бирергә тиеш. Җаһил, ялкау кешеләр исә тәүлекнең 16 сәгатен йоклап уздыралар, калган 8 сәгатен уяу булырлар. Хак Тәгалә төнне адам балалары эшләп аргач, йоклап рәхәт тапсыннар өчен яраткан. Хак Тәгалә хикмәтсез нәрсәне бар итмәгәндер. Әй улым, көндез йоклаудан сакланырга кирәк. Әгәр бик теләсәң, бераз гына ятып торырга ярый. Йокы бит ул төн белән бәйле. Әгәр кеше көндез йокласа, ул төнне көн иткән кебек булыр. Әмма бик эссе илләрдә, мәсәлән, Гарәп илләрендә, җәйнең бик эссе көннәрендә көндезен салкынча урында сөйләшеп утыру, яисә бераз йоклап, ял итеп алу гадәте бар. Әмма бу гадәтне үтәү һәр кешегә зарури түгел. Гомеренең күбрәк өлешен уяулыкта уздыруың яхшырак, чөнки без вакыты җиткәч бетмәс, төкәнмәс йокыга, ягъни үлем йокысына талачакбыз. Әй улым, кояш чыкканчы йокыдан торырга гадәтлән. Кояш офыкка күтәрелгәнче йоклаган кешенең ризыгы мул булмас. Тиешле вакытта йокыңнан торып, Хак Тәгалә кушкан гамәлне башкар, ягъни тиешле булган намазыңны укы, гыйбадәт кыл мәгънәсендә. Шуннан соң башка эшләреңне эшләргә кереш.